Бірдәмлік тау күшірі. Бұл күнлерде мақсус операцияда қатнашушы солдатлар үшін солдатқа аш акциясы бара. Әлігі акция райондағы әр жерлікте күннен күн кеңірек құлаш білен давам ете. Иқтибарығызға Саба Жәмиғ мәшітінен әзірленген репортажны тәқдим етеміз. Саба Жәмиғ мәчетендә иртәнге сәгатьләрдә кызу эш башланды. Солдатка аш акциясында катнашучылар, волонтерлар кичкенә пакетларга аш тутыру өчен җыелдылар. Аңа кадәр исә бик зур күләмдә эш башкарылган. Пакетка тутырылачак ингредиентлар пешерелгән, туралган, махсус ясалган киптергеч сушилкаларда киптерелгән. Волонтерлар алар изге йөрәкле, шул ук вакытта бик кызыксынучан да кешеләр. Әлеге акцияга кушылырга райондашларыбызга Сызрань шәһәре волонтерлары этәргеш биргәннәр. Солдатка идәге ашны декабрь ахырында инде башлап җибәрдек. Ул инде күптән бүтән регионнарда, авылларда эшләп килә. СВОның беренче көннән дә инде күбесе инде эшлиләр. Без инде бу үрнәкне Сызраньнан алдык. Наталья Долгова җитәкли, Андрей Кузнецов, Валентина Михайловна. Аларның бик показательный эшләре булды. Инде шуңа күрә без аларның эшләрен күреп, һәм әлбәттә солдатларның рәхмәтләрен күреп, шул нигә ашларга аларның инде әзер методикасын, монда мин уйлап чыгарган бер әйбер дә юк. Шул Сызраньнан алган методика, рецептураны без Сабада җибәрергә генә булдык. Шул кадәр менә 3 кешедән башланган эш бүгенге көндә 300-гә якын волонтер инде булды. Һәм әлбәттә Аллаһка шөкер, менә балтачлар да, теләчеләр дә безнең белән берлектә инде бу эшкә алар да тотындылар. Шул Сызраньның рецептларын алып, алар да бик көчле итеп эшләп баралар. Менә без инде хәзер яхшылыкта көрәшәбез алар белән. Алар укшая басып торалар, без инде тагын да тырышабыз. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә безнең Иләбер халкы, Шымардан халкы, Сатышлар, Шитсулар, Шыңарлар, Измәләр, Тимершиклар, Килдебәкләр, бүтән халык кушыла бара. Аның күбесен менә Ныртылар, алар безнең ипи киптерәләр инде. Аларны әйтеп бетереп булмый, Алла бирсә, сездә менә бу акцияны күрсәткәч, бүтән авыллар да кушылып китәрләр бу проектка дип ышанып калам. Аннары иң мөһиме менә безгә кичә эшмәкәрләр инде чыга име. Үземнең дә дусларым инде Мәскәү дуслары да әйтәләр, нәрсәгә Гөлнара шул кадәр ни азапланасыз, әйдәгез инде сухой продукцияны гына сезгә заказ бирик тә шуны тутырыгыз. Акча бар бит. Мин уйлыйм, менә ул проектта аның эшмәкәрләр КамАЗ белән дә әйберен алып килергә могут, име? Кәбестәсендә, кишерендә, бәрәңгесендә. Әмма ләкин мин уйлыйм, ул проектта менә һәр кеше үз түбәненә төшеп 2 кило бәрәңге, 3 шигендерен, 1 кило суганын мәчеткә килеп алып килсә, шулай берне үз аягы белән җуып, үз күңел җылысын салып, бу вакыйгалар тизрәк бетер. Бәлки Аллаһ Тәала безне берләштерер өчен ул сынауларны биргәндер. Менә бүгенге көндә әниләр дә безгә чыкканда бик рәхмәтле. Алар әйтәләр, ул ашларга да шул кадәр рәхмәтле түгелбез без. Күпме безгә биргән игътибарга халыктан. Булай да Аллаһка шөкер, безнең бит инде дәүләт күп әйбер оештыра. Алардан да алар безнең егетләр анда ачтырмый. Әмма ләкин менә без үзебездән халыктан бер әйбер оештырып, күңел җылысын кушып, безнең егетләребезгә шундый ризыклар ясарга булдык. Һәм безнең ризыклар аларның күңелләрен җылытып, тизрәк җиңеп кайтырга насыйп булса иде. Солдатка аш акциясында катнашучыларның үзләренең WhatsApp төркемнәре бар. Бу аларга эшне тиз арада оештырырга ярдәм итә. Ниндидер продукция җитмәү ачыкланганда да аны хәл итү авырлык тудырмады ди оештыручылар. Бу очракта шәхси эшмәкәрләрнең ярдәме зур булуны да аз сызыкладылар. Менә ит белән ярдәм итү бер көн генә безнең эш туктады, ит беткәч име. Безнең күп порция тутырып калмады, пакет ачып калды, безгә бер ашкалак ит салырга кирәк булды. Мен сообщение гына язып куйдым, перепискада ит бетте, срочно ит кирәк. Безгә икенче көнгә 100дән артык кило ит алып килделәр. Безгә Умырзая 20 кило кара ит бирде. Аннары Иләбәрдән фермерлар яңа суйган бузауның зур иң матур өлешен кисеп биреп җибәрделәр. Разик абый безнең 5 чеби бисанардан сорадык, 15 чеби ул безгә бирде. Саба мәчетендә волонтерлар, уллары махсус хәрби операциядә булган әниләр кулга-кул тотынышып эшләде. Алар арасында Шәмәрдәннән бакчачы Илсияр Кәбирова, Юлбаттан тракторчы булып эшләгән Вәсилә Шәмсетдинова һәм башкаларны да күрергә була иде.
Булган продукцияны савытларга җайлап урнаштырып, хатын-кызлар бердәм рәвештә эшкә дә тотынды. Монда пакетларга тутырга әзер итеп киптерелгән продукция белән эшләделәр. Шактый күп эшне, мәсәлән, киселгән токмачларны өйдә газ духовкаларында да киптереп алып килгәннәр. Менә, например, мин Шәмәрдәннән инде үзем, Шәмәрдән халкы бик булыша инде, группа ачтык. Шуның хәтлек менә нәрсә кирәк әйтеп торабыз инде. Ит юк дип хәбәр бирдем инде миндә ит беткәч. И сразу кеше инде күпме китерә ала, шуның хәтлек менә Рамазановлар яхшы гына әйтеп китерделәр, грудкалар коробкасы белән инде. Андый кешеләр хайран, бөтен кешене әйтеп битерә дә алмыйм инде. Ну Шәмәрдән халкы бик дәрәү күтәрелде, бик булыштылар инде, конечно. Менә Илсияр минем Шәмәрдәннән тоже, аннары танышып китәрбез. Тоже без үзебез иң беренче мин инде үзем генә тотындым яңа елга хәтлек безнең Шәмәрдәндә беренче мин булып. Шул үзебезнең продуктлардан инде аннарысын үзем юдым, үзем пешердем, үзем киптердем инде. Хәзер инде рәхәт. Пешкән ризыкны китерәләр, беребез пешерә, икенчебез киптерә инде, кырып менә шулай җайладык инде. Аллага шөкер. Менә кичәге көндә мин ничә 20-дән 25-26 килограмм ит киптердем. Кипкәнен алып килдем инде. Аннары алдагы көндә тоже Шәмәрдән халкы җыеп бирде, 25 килолап ит инде, тавык ите инде шул грудкалар. Рассольник бара инде, рассольник ашына инде иң беренче ит инде. Аннары соң бәрәңге, кыяр киптерелгән, тоже киптерәбез, кишер. Аннары приправалар, хмели сунели, паприка дигән приправалар инде бөтенсен салабыз, суган барсында шунда салып пакетларга урнаштырабыз инде. 4 төрле аш безнең: рассольник, борщ, победа. Победа без инде батыр дип әйттек, аларныкы победа иде, исемнәр куштык инде: рассольник, борщ, анарсын тукмач ашы и харчо. 4 төрле аш әзерлибез. Пакетларның һәр кайсына тиешле ингредиентлардан тыш аш һәм аны әзерләү тәртибе кемнәр тарафыннан әзерләнүе турында белешмә язуы да урнаштырылды. Исәп-хисап эшләрен бик зур төгәллек белән Эльвира Каюмова алып барды. 4 төрле аш бар: борщ, харчо, лапша и рассольник. Шул ашларны бөтенесен коробкага тутырабыз. Аннары шул коробка эченә балалар ясаган рәсемнәрне, теләкләрне һәрберсен шул коробкаларга тутырып барабыз. И сухари ипи киптердек инде. Аларны да шунда коробкага упаковать итеп тутырып җибәрәбез. Уллары махсус хәрби операциядә булган әниләр дә изге эштә катнашу өчен 40 эшләрен 40 якка куеп торып килгәннәр. Кеше Шыңардан Гөлсем Рабгуддинова: "Без бүген монда кызларга булышабыз, ничек эшлисен өйрәнәбез. Кичен авылдашлар белән дә солдатларыбызга аш әзерләячәкбез" диде. Һәм шуннан да Шыңар җирлегендә дә күмәкләшеп эшкә керешкәннәр. Туктар авылыннан 4 малай әнисе Фәнзия Хайбиеваның улы Фәнис махсус хәрби операциядә. Узган ел ахырында гына улы Әнис тә армия сафларына алынган. Вакыт булуга мондый эшләрдә катнашам ди ул. Табасың инде, эштән кайтабыз да чыгып җигерәбез, эштән кайтабыз да чыгып җигерәбез. Фирмада сыер савам. Килдебәттә малаем өчен тырышам. Малаем соңышта. Хатын-кызларыбыз кулга кул тотынышып, ару талуны белмичә эшләделәр. Бу көнне 2010 порция аш пакетларга тутырылды. Гомумән, ике атнада барлыгы 4000-дән артык порция аш әзерләнгән. Шулай ук шактый күләмдә кириеш шикелле турап ипи дә киптереп пакетларга тутырылган. Хатын-кызларыбызның күңел җылысын һәм изге теләкләрен кушып әзерләгән ризыклар тоткарланмыйча солдатларыбызга барып ирешсен иде.